Бисмилля, әлхәмдүлиллә. Менә күп кардәшләребез сорый, шушы Тат ислам кысаларында зурлар өчен чыккан китаплар турында, шуңа да кыскача гына сөйләп китәсе килде. Шушы зурлар өчен чыккан кайбер китапларны, безнең әле балалар өчен чыккан китаплар да бар, ансын инде аерым бер сөйләрбез. Менә соңгы китаплардан безнең чыкты, ул намаз иң әһәмиятле гыйбадәт дип атала. Менә ни өчен соң намаз укырга кирәк, аның әһәмиятен, фазилятен, өстенлеген турында җиңелчә генә аңлатырга тырыштык инде. Шуның белән бер рәттән безнең рухи ризык дигән вагазлар җыелмасы чыкты. Менә бу рухи ризык, аңарчы чыккан файдалы сүзләр, вагаз-насихатлар һәм һәр көнгә һәм һәр кемгә файдалы вагаз-насихатлар, булар җиңел, саф татар телендә менә тормышыбызда булган төрле темаларны Коръәндәге булган аятлар һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтләре нигезендә бәян кылырга тырыштык. Ничек итеп шушы проблемаларны Коръән һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм юлы белән шишеп була, шуларны аңлатырга тырыштык инде. Һәм әле безнең Әл-Аср сүрәсенең тәфсире бар. Менә бу кыска гына сүрә, әмма үзе бик тирән мәгънәгә ия булган сүрәләрдән булып тора. Безнең Фатиха сүрәсе тәфсире дә чыккан, әмма ул инде безнең бетте. Шуңа күрә ул безнең әлегә юк. Русча әйтсәк, наличиедә диек инде. Әл-Асрныкы гына калды. Һәм шулай безнең мөбарәк булган Рамазан ае дәресләре бар. Менә бу айның шулай өстенлеге, фазиләте, нинди гамәлләр эшләргә кирәк бу айда, һәм шулай нинди гамәлләрдән тыелырга кирәк, киресенчә сакланырга кирәк розабызны бозмас өчен. Һәм инде менә күбегез беләсез, безнең айга бер тәрбияле бала исемле балалар өчен гәҗит чыга бит инде. Һәм күп кеше сорый аны, шушы бөтен саннарын җыеп бирә алмыйсызмы, безгә балаларга сөйләргә, аңлатырга бик файдалы булыр иде дип әйтәләр. Шуңа да безнең шундый фикер килде, аны бер бөтен җыеп, бөтен вагазларны, дугаларын бер китап итеп чыгарга. Ул безнең әлхәмдүлилләh шундый рәвештә булды. Һәм инде күп кардәшләребез сорый, менә рус телендә дә юкмасын шушы китаплар дип, шуңа күрә без тәрбияле баланы да благонравный ребенок дип тәрҗемә иттек. Һәм менә шушы әйтелгәнчә алдагы 3 вагаз китабын, файдалы сүзләр, вагаз-насихатлар, һәр көнгә һәм һәр кемгә файдалы вагаз-насихатлар исемле китапны без бер рус телендә дә чыгардык. Достучаться до сердец дип атала ул безнең. Һәм менә шушы 3 китапта булган бөтен вагаз-насихатларны без бер китапка тупладык инде. Кем инде татар телен бик аңлап бетерми, алар шушы китаптан укый алачаклар инде. Әлегә менә булган шушы безнең эшчәнлекләр, Аллаһ Тәгалә тагын да насыйп әйләсен күбрәк язырга, күбрәк чыгарырга, шушы үзебезнең саф татар телендә динебезне матурлыгын, аның гүзәллеген аңлатырга, күбрәк шушы кеше дингә килеп, динебез белән кызыксынып, намазларга басып, Аллаһ Тәгалә кушканча, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәткәнчә яшәргә насыйп әйләсен, һәм безгә дә әзрәк шуңа инде өлешебезне кертергә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфыйк бирсен, ярдәменнән ташламасын. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илля анта астагфирука ва атубу илейк.